Аның сәбәпчесе безнең бүгенге көндәге Галиәскәр Камал театрының директоры Шамил Закиров булды. Ул безне таныштырды. Рашид Абдуллин ул вакытта армиядә хезмәт итә иде. Казанда, Казан гарнизонында ул бер ки язган икән һәм Рашид Абдуллин белән безне очраштырды һәм без ул вакытта бик тиз генә менә шундый бер җыр язган идек. Ул җырны сез бәлки ишеткәнсездер. Аны заманда Ринат Ибрахимов та җырлады, Рафаил Сахабиев та бик күп җырчылар җырлады. Һәм менә бүгенге көндә инде башка җырчылар, яшь җырчылар күтәреп алды. Бер вакытны мин Рашид Абдуллинга багышлап, аның иҗат кичәсендә менә мондый 4 юллык шигырь язган булганмын. Җыр дигән кара урманга без бит бергәләп кирдек, төсле җыр белән башладың, төссез җыр язма брук дип әйткән булганмын. Шуннан да Рашид Абдуллин бик күп төсле җырлар язды, матур җырлар язды. Һәм аның инде үзе китеп барган булса да якты дөньядан җырлары яши, без аны һаман да сагынабыз. Нигә күк көн сайын зәп-зәңгәр гөл зәңгәр, сагышлы зәңгәрлек сибелә күзләрдән, сөйсәң син әгәрдән, сагыш бар зәңгәрдән, зәңгәр күк зәңгәр күз зәңгәрмөн, мәхәббәт сагыштан тарау, сөйсәң син әгәрдән, сагыш бар зәңгәрдән, зәңгәр күк зәңгәр күз зәңгәрмөн, мәхәббәт сагыштан тарау. Нигә таң һәр вакыт алсусын гел алсу, таңнарда нигә сын һәр вакыт ямансу, сөйсәң син әгәрдән, таң алтын мәгәрән, алсу таң алсу йөз алсумын, мәхәббәт шатлыктан тарау, сөйсәң син әгәрдән, таң алтын мәгәрән, алсу таң алсу йөз алсумын, мәхәббәт шатлыктан тарау. Зәңгәр күк алсудан якты көн караты, син мине ахрысы мәңгегә караттың, төсләрне тараттың, мин сине яраттым, сөюем бәхеткә илткән юл, сагышлы шатлыктан тарау, төсләрне тараттым, мин сине яраттым, сөюем бәхеткә илткән юл, сагышлы шатлыктан